Кадерлек иш, еңелрәк син тылсымлы киш, бетмәсең һич безгә бүген бик яхшы була. Бу бәйрәм яхшы иде, мин шуннан киттем кебек кинәт кенә ул танцполга чыга. Нигә төнләми өйгә китмәдем икән? Ник әйттем аңа мин бүген өйләнмәгән? Беркем дә карамый кебек мин миедем. Аңламадым, нишләп калдым? Дөнья әйләндерә, без уртада торабыз. Мин бер нәрсә хәтерләмим, гафу итәрсез. Тик хәтердә кемдер әйтә, нишләп ятасыз? Эләктердең мине, камаштырдың